Хайырлы кеш, эфирде аңалыклар, студияда мен Римма Абзалова бүгінгі шығарылышта. Һәр нәрсәнең үз вакыты. Декабрьдә явым-төшем күләме нормадан артык булды, ди метеостанция хезмәткәрләре. Бердәмлектә көч. Райондашларыбыз махсус хәрби операциядә катнашучы егетләргә яңа ел күчтәнә шилде. Тәрбиячеләр ярыша. Бу атнада ел тәрбиячесе бәйгесенең район туры узды. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Ел-елга охшамый, декабрь уртасы җитеп тә кар булмавы борчу тудыра башлаган иде. Табигать үзенекен әйтте, узган ялларда яуган кар декабрь нормасын арттырып үтәде. Күптән көтелгән булса да, кинәт килгән кыш махсус хезмәтләргә чын-чынлап сынау булды кебек. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. Кыш мул кар бураннар белән килде. Көн дәвамында үзәк урамнар оператив рәвештә кардан чистартылып килә. Төнләдә коммуналь техника кабат эшкә чыга. Башта үзәк юллар һәм тротуарлар чистартыла. Районның барлык авыл җирлекләрендә дә кар чистарту эшләре системалы рәвештә җайга салынган. Бөтенебездә көтеп алган кар ява башлады. 3 көн дәверендә кар ява. Бу хәтлек күләмдә көтелмәгән иде, конечно, но био хезмәткәрләре усиленный режимда эшлиләр. Көн дәверендә 2 тапкыр чыгалар. Менә инде воскресенье көнне төнге 2дә чыгып, bütün yollarını çistartıp, kirelmegen участокларына көн дәверендә кирип чистартып чыгалар. Пакага корларны иттереп торабыз менә шушындыйрак рәвештә. Һәм әзрәк бушагач инде корларны чыгара башлыйбыз инде тиешле зонага. Төзекләндерү һәм яшелләндерү җәмгыяте хезмәткәрләре елның нинди фасылы булуга карамастан, үзләренә билгеләнгән участоктагы эшне җаваплы карап башкара. Мөселманның үзәк урамнарында кичкенә тракторлар белән бергә кул көче дә җәлеп ителде. Кызлар иртәнге сәгатьләрдә көрәк себеркләр белән коралланып чыкты. Эшнең тиешенчә оештырылуы күңелсезлекләргә юл куймады. Буран булачагы алдан хәбәр ителгән иде. 2 көн эчендә 22 мм кар яуган. Бу 20 көнлек норма дигән сүз. Бураннардан соң урыны белән карның бейеклеге 60-80 сантиметрга кадәр җиткән. Бүген көндә җирдәге туңның тирәнлеге 16 сантиметр тәшкил итә. Менә кышны бик көткәнек булыймы? Килбитте бит менә, җитте. Җиткә дә яздылар. Кыш җитми әле дип. Менә җитә, вакыты җиткәч җитә ул. Кар да яуды, менә карны кырыйлар рахатланып хәзер. Тракторлар, машиналар түгәләр. Әйбәт, күңелле хәзер кыш. Карны күптән көткән идебез. Потому что кар булмаса уңыш та булмый, ни дә булмый диярсең. Ну, ни әйтәсем килә. Бу эш вала бик яратып эшлим. Кар кырыгатым бул яратабыз. Эшебез бара. Оңаякка. Менә Аллага шөкер, карлар жауды, кыш юк, кыш килмәй дип һаман, кар жаумай, нишләрбез инде, жаңа еллар җитә инде, балаларга күңелсез булыр инде дип. Борчылып йөридек, Аллага шөкер. Карлар жауды, менә чистарталар, бүтән җирдә чыкканнар, тракторлар белән, көрәкләр белән. Алланың рәхмәте яусын. Шушлай матур кышлар булсын, кайгы хәсрәт күргә янмасын. Авыл юллары да мәктәпкә баручы автобуслар өчен алдан ук кардан ачылып куелган. Кар яуды дип укучылар дәрес калдырмаган. Бүген мөселман юлларында төзекләндерү һәм яшелләндерү җәмгыятенең барлыгы 12 техникасы эшли. Үзәктәге бер банк урамыннан гына да 80 КАМАЗдан артык кар чыгарылган. Урамнардан җыеп алынган кар иске Сабантуй мәйданы артына бушатыла. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Шушы көннәрдә махсус хәрби операциядәге егетләргә төрле кирәк-ярак продукция, иң кирәкле әйберләр тупланып ярдәм узатылачак. Бу уңайдан авыл җирлекләрендә дә эш бара. Олы Чакмак авылында яшәүчеләр егетләргә ашлар, сухари киптерә. Олы Чакмактан Лилия Шәймиева репортажы. Олы Чакмак авыл җирлеге илдә махсус хәрби операция башлану белән беренче ярдәм булып солдатларга ярдәм әзерли башлады. Бүген дә Энҗи Гарипова кул астындагы апалар һәм кызлар бергә җыелып, яшелчәләрне вакуумлы пакетларга тутыру белән мәшгуль. Маскировочный сеткалар үрәбез, ашлар ясыйбыз, мендәрләр тегәргә өйрәндек әле менә быел диярсең. Аннан соң халыктан инде җыябыз. Адыяллар, инде госпитальгә дә әйберләр әзерлибез. Халык биргән финанс акчасына инде продукция алып инде егетләргә посылка тутырырга тырышабыз. Инде үзебезнең авыл егетләренә именной посылкалар җибәрергә тырышабыз инде. Артыкларын инде башка егетләргә дә бирсеннәр дип үзебезнең авыл исеменнән күчтән әшитеп тутырабыз инде. Коры ашларны район халкы бергәләп әзерли. Зур-зур савытларда киптерелеп алып килгән чөгендер, кишер, ит, токмач, яшел тәмләткечләр, суан тора. Аларны җайлап кына өч төрдәге ашка бүлеп махсус пакетларга тутыралар. Шушы 22 елда башланган махсус хәрби операциyaдан соң авыл җирлегендә халыкның бердәмлеге тагын бермә-бер артты дип әйтәсем килә. Чөнки элек-электән халык
авырлык килгән вакытта берсен-берсе поддерживать итеп, берләшергә күнеккән халык, безнең халык менә хәзер дә шушындый ук әйбер күзәтелә. Берсен-берсе ярдәм итәргә тырышып берләшәләр. Улы Чакмак авылы уңганнары үзләре дә коры ашларны күпләп әзерли. Инҗи Гарипова бу атнада да сухари киптереп куйган. Биредә улы махсус хәрби операция зонасында булган. Фидания апа да бар. Улы турында сөйләгәндә күз яшьләрен тыя алмады ул. Үземнең дә улым хәрби операциядә бүген егетләргә бик ярдәм күп кирәк. Ашлар тутырабыз, маскировочный сетләр үрәбез, миндәрләр тутырыла инде. Ярдәм итәргә тырышабыз. Минем улым күрсәтте менә ул Чакмакның ашын үзе ашып, үзе пакет белән күрсәтте. Яни бик зур рәхмәт. Әзерләп җибәргән кешеләргә диде. Окоп шәмнәре ясадык һәм коры ашлар тутырабыз инде. Менә бу окоп шәмнәре бик нык ярдәм итә егетләргә, блиндажларны җылытырга, әзерләгән ашларны кайнарлап пешереп ашарга, киемнәрне киптерергә ярдәм итә дип уйлыйбыз инде. Аннан соң әзерләгән сеткаларыбыз аларны саклый. Шуңа күрә инде без булдырылганча үзебезнең кулыбыздан килгән барлык эшләрне дә эшләргә тырышабыз. Үй токмашы белән әзерләп җибәрелгән ашларны егетләр аеруча үз итә. Борщ, кәбестә ашлары белән 450-гә якын пакет аш тутырылган. 800 пакет үләнчәйләр әзерләнгән. Махсус хәрби операция башланганнан алып 12 сет күреп җибәргән булганнар. Бер ай эчендә 50 мендәр дә ясап куйганнар. Бу баруда егетләргә күпләп исемле посылкалар озатылачак. Җылы одеяллар, чәй тәмнәре, беренче кирәк-ярак салынган тартмаларны барысына да җитәрлек итеп әзерләп куйганнар. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Декабрь айы тәрбиячеләр өчен кызурак өстенә тиң бәйрәм чараларына әзерлек барган чорда балалар бакчаларының бер төркем тәрбиячеләре һөнәри осталыкларын чарларга җыела. Мөслимнең Миләшкәй балалар бакчасында ел тәрбиячесе бәйгесенең финал этабы узды. Балалар бакчаларында хезмәт куючы тәрбиячеләр өчен һөнәри осталык бәйгесенең муниципаль этабы финалга үткән һәр тәрбияче өчен генә түгел, бөтен коллектив өчен дә сынау булып тора. Порядок буенча беренче бәйге безнең балалар белән эшчәнлек булса, икенчесе самоанализ шушы эшчәнлеккә һәм инде менә бу елдан яңа бер төрле конкурс, ансы инде безнең әти-әниләр белән мероприятие үткәрү. Ел тәрбиячесе конкурсы тәрбиячеләрнең профессиональ осталыкларын арттырырга ярдәм итә. Аларның шушы конкурсларда катнашып, үзләрендәге уверенностьны арттыру, киләчәктәге перспективаларын үстерү өчен бик файдалы. Альбина Карамулина яшь педагог булса да һөнәр бәйгеләреннән бер дә курыкмый. Бүген дә ул үзенең эш тәҗрибәсе белән уртаклашырга, яңа күнекмәләргә ия булырга, һөнәрдәшләренең яңа эш алымнарын күрергә килгән. Ел тәрбиячесе конкурсында мин икенче тапкыр катнашам. Миңа әзерлегем ошады һәм дә инде дәрестә балалар катнашкач, дәресемнең максатларыма мин ирештем. Балалар бакчасының мөдире, методисты һәм дә инде хезмәттәшләре миңа шушы конкурста катнашырга ярдәм иттеләр. Быел бәйгенең бер шарты буларак тәрбиячеләр ата-аналар белән эш тәҗрибәсе, аларда кулланылган кызыклы алымнар белән уртаклаштылар. Үзләренең яраткан тәрбиячеләренә ярдәм йөзеннән әниләр дә күп килгән иде. Минем кызымның тәрбиячесе бүген һөнәри бәйгедә катнаша. Бик күңелле, киеренке бәйге, балалар үзләрен шулай ничек дип әйтим инде, җыелып тоталар, молодцы. Бу балалар бакчасының балалары да шул хәтле безгә ярдәм итәләр. Күбәләк балалар бакчасында без инде менә әле беренче генә ел йөрсәк бик кызыклы шушындый чараларда катнашабыз, конкурсларда катнашабыз, барысында да булмаса да инде катнашып торабыз, яхшы гына урыннар алабыз. Рәсем конкурсында катнаштык. Аннары Менделеев конкурсында, Менделеев Остапа Менделеев дигән конкурста катнашып, группабыз белән бик күп урыннар алдык. Без бүген шушындый матур бәйгегә җыелдык. Мин үземнең кызымның тәрбияче апасына ярдәм итәргә килдек. Без Миләшкәй садигын бик нык яратып йөрибез. Безгә бик нык ошый. Мөслим балалар бакчаларында ел дәвамында күп төрле проектлар тормышка ашырыла. Аларның уңышы тәрбиячеләрнең иҗади эшләвенә, осталыгына да бик нык бәйле. Һөнәр бәйгеләре тәрбиячеләрдәге бу сыйфатларны тагын да үстерергә ярдәм итә. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.
Районда ел оқытушысы конкурсының да муниципаль этабы бар. Һөнәри осталык бәйгесендә 2 дистәдән артык мөгаллим катнаша. Оқытучылар иң уңышлы алымнарын ачык дәресләрдә күрсәтәләр, анализ ясыйлар, педагогик әңгәмәләрдә белемнәрен сыйлар. Ел укытучысы һөнәри бәйгесе ел сайын иҗади эшләүче педагогларны ачыклау, аларга ярдәм итү һәм бүләкләү, укытучыларның абруен күтәрү, иң яхшы мөгаллимнәрнең педагогик тәҗрибәсен тарату максатыннан үткәрелә. Быел инде конкурс ул үзгәрәк. Чөнки аның конкурсный испытание дип әйтгәндә, урысча итеп әйткәндә, аларда бераз үзгәрешләр бар. Элек инде анда тәрбия сәгате, дәрес күрсәтелсә, мастер-класс булса, быел инде дәрес һәм педагогик әңгәмә. Һәм инде тагы шуны әйтеп үтәсе килә, бик күп яшьләр катнаша быел. Менә бусы безнең өчен зур сөенеч һәм аларның дәресләре әле 3 кенә ел, 2 генә ел эшләүләренә дә карамастан бик матур һәм методик яктан бик дөрес итеп оештырылган. Динара Гайсарова Муслим кызы әле быел гына Муслим гимназиясендә тарих укытучысы булып эшли башлады. Безнең яшь укытучы гранты иясе. Ул көчен педагогик дебют номинациясендә сынап карарга уйлаган. Работа с детьми мне она всегда нравилась. Мне очень нравится взаимодействовать с ними, находить общий язык. Наоборот, я получаю удовольствие от этой работы. Я, получается, в учителе года участвую в первый раз. Поэтому для меня были определенные сложности, конечно же, со структурой данного мероприятия, потому что имеются строго ограниченные временные рамки, 25 минут. Именно основная сложность была в этом. А так, подготовка материала тоже очень интересный процесс. Из-за того, что я сама люблю историю и люблю различные форматы, то есть подготовка материала сложности не вызвала. Һөнәри бәйге мәктәптә озак еллар эшләгән укытучылар өчен дә бер төрле сынау, фикер туплау, методик осталыкны чарлау, тәҗрибә уртаклашу мәйданчыгы булып тора. Мин үземнең 18 ел эшләвемдә 3нче тапкыр катнашам. Быелгы катнашуым инде минем үземгә җиңелрәк дип уйлыйм, чөнки инде опыт килә. Һәм ни өчен мин катнашам, үз теләгем белән катнаштым. Ул үземнең русча әйткәндә саморазвитие, утверждение своих возможностей. Һәм чынлыктан да чит балалар белән эшләп карау, үзеңне күрсәтү һәм профессиональ яктан алга бару дип уйлыйм. Ел укытучысы бәйгесенең муниципаль этабында катнашу укытучы өчен генә түгел, ул укыткан мәктәп өчен дә зур мәртәбә. Биредә сынатмау һәр педагогик коллективның бурычы, ә иҗади укытучы мәктәпнең зур табышы. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Республикабыз рәисе Рөстәм Миңнеханов ярдәме белән физика-математика алгарышы исемле масштаблы проектка старт бирелгән иде. Ул Татарстанда түгел фәннәрне популярлаштыру максатында эшләнде. Мәгариф һәм фән министрлыгы Иннополис университеты белән берлектә гамәлгә ашырыла ул. Әлеге проект кысаларында Муслим гимназиясендә районның биология, математика, физика һәм информатика укытучылары, мәктәп директорлары өчен Казан федераль университетының югары педагогик осталык мәктәбе җитәкчелеге һәм мөгаллимнәре катнашында семинар-стажировка узды. Мөгаллимнәр алдына функциональ грамоталыкны үстерү, укучыларның белемен халыкара дәрәҗәдә югары күтәрү бурычы куелган. Бу эшнең Муслим районында ничек оештырылуы белән танышырга, шул ук вакытта укытучыларга методик ярдәм күрсәтергә Казан федераль университетының югары педагогик осталык мәктәбе җитәкчелеге һәм мөгаллимнәре килде. Бала үзенең мәктәптәге булган гомерендә бер 10 меңнән артык дәресләрдә була. Шул 10 меңнән артык дәресләрнең һәрберсендә әгәр дә ул алган белемнәрен тормышта кулланырга өйрәнми икән, бу гомер юкка үтте дигән сүз. Шуңа күрә менә шушы бала гомерен мәктәптә укыган, сарыф иткән кешеләрен бушка булмасын өчен, аны алган белемен тормышта һәрбер белемне тормышның төрле тармакларында, гаиләдәме, эштәме, социаль мөнәсәбәттәме, шунда кулланырга өйрәтергә кирәк. Дәресләрдә табигый фәнни һәм математик грамоталыкны формалаштыру дип исемләнгән әлеге чарада гимназия укытучылары ачык дәресләр күрсәтте. Biz bugünkü seminarda funksional grammatılıkны үстерү юнәлешендә дәресләр карарга килдек. Бүген без физика, биология һәм математика фәннәреннән дәресләр караячакбыз. Тәҗрибәм зур булуга карамастан, мин әле үземнең хезмәттәшләремдән үземә кирәкле белемнәрне алачакмын.
Семинарда катнашучыларга физика-математика алгарышы проектын тормышка ашыруда дәрестән тыш эшчәнлекне оештыру тәҗрибәсе дә тәкъдим ителде. Гаҗәеп фән дөньясы дип исемләнгән интерактив күргәзмәдә кызыклы биремнәр шишәргә, түгәрәкләр эшчәнлеге белән танышырга мөмкин иде. Күрсәткән ачык дәресләр мисалында алар инде яңа укыту методикаларын куллану буенча инде безгә күрсәтмәләр бирәчәкләр һәм инде әлеге методикаларны кулланып инде укыту процессына бик файдалы булыр дип ышанып каласы килә һәм инде укытучылар гада бу шар һәм инде балаларның, укучыларның белемнәрен арттыруга бер этәргеч булып торыр дип ышанып калабыз. Семинар ахырында мөгаллимнәр дәресләргә анализ ясадылар. КФУның югары педагог осталык мәктәбе укытучылары мөслим мөгаллимнәренә методик киңәшләрен бирделәр. Алдагы эшчәнлеккә яңа бурычлар куелды. Гөлнар Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Мәктәптә белем бирү белән бер рәттән балаларны тәрбияләүгә дә зур игътибар бирелә. Тәрбиядә төрле юнәлешләрдә бара. Соңгы елларда волонтерлык хәрәкәтен үстерүгә игътибар көчәйде. Бу юнәлештә Олы Чакмак мәктәбе укучылары активлык күрсәтә. Олы Чакмак мәктәбе волонтерлары турында алдагы сюжетта. Мәктәптә Миңнур Нагыймова җитәкчелегендә тылсым волонтерлар отряды эшләп килә. Төрле юнәлештә изге эшләр башкаруы белән танылган укучылар шушы арада 3 зур бәйгенең җиңүчеләре булды. 2013 елдан башлап эшчәнлегебезне дәвам итеп киләбез. Һәр елны безнең уңышларыбыз да бик күп. Укучыларга менә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Үз вакытларын кызганмыйча, дәрестән соң вакытта шушындый игелекле эшләр белән бергә шөгыльләнеп йөрүләре өчен безнең барлык эшчәнлек инде күбесенчә дәрестән соң вакытта алып барыла. Без кая гына барсак та укучылар бер кайчанда инде юк дип әйтмиләр. Республика күләмендә үткәрелгән Добрый Татарстан бәйгесендә Миңнур Нагыймова җитәкләгән Тылсым волонтерлар отряды конкурсның Мәктәп волонтерлар отряды номинациясендә җиңү яулады. Олы Чакмак мәктәбендә җылы атмосфера хөкем сөрә. Һәр баланың күңелендә үзара ярдәмләшү, дуслык дигән төшенчәләр яши. Тәнәфесләрдә олысы кешесе төрле тематик уеннар уйный. Малайлар, кызлар матур әдәбият әсәрләрен яратып укый. Кечкенә сыйныфлар хезмәт тәрбиясенә дә өйрәнә. Ярдәмгә мохтаҗ әби-бабаларга, балаларга, котлар хәйваннарына, махсус хәрби хәрәкәттә катнашучыларга социаль акцияләр үткәреп булышырга тырыштык. Кешеләргә ярдәм итү күркәм сыйфатларның берсе. Без волонтерлар булгач инде бик күп кешегә ярдәм итәргә тырышабыз. Өлкәннәргә булышабыз. ОВЗ булган кешеләргә дә булышырга тырышабыз. Бездә алар әз инде, барыбер булышабыз. Яңа елга дип балага бардык. Бүләк ясадык без аңа. Казанга барып кайттык, игелекле Татарстан премиясына лаек булдык. Ел дәвамында изгелек юлында проекты буенча эшләнеш алып бардык. Шунда җиңәргә өметләнәбез. Тылсым отряды Алдынгылар хәрәкәте инициативасы белән үткәрелгән 2 проект җиңүчесе дә булды. Алдынгылар казанышлары һәм игелекле ел эшләре белән укучылар янәдән җиңүчеләр исемлегенә керде. Махсус хәрби операция булсынмы, өлкәннәр яисә инвалидлар декадасымы, экология юнәлешеме, башкасымы, укучылар һәр эштә өлгерлек күрсәтеп, үзләренең гражданлык позицияларын ныгытып, патриотик юнәлештә дә ныклы тәрбия алалар. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Узган җомгада шагыйрь Татарстанның атказанган укытучысы һәм атказанган сәнгать эшлеклесе Мөҗәһит Әхмәтҗановның иҗат кичәсе үтте. Юбилейга район җитәкчелеге, язучылар, шагыйрьләр, Мөҗәһит абыйның дуслары, туганнары килде. Шушы көннәрдә Мөҗәһит Әхмәтҗановның «Яшим туган җиремдә» исемле өр-яңа китабы да басылып чыкты. Иҗат кичәсе дә әлеге китап исеме белән аталган иде. Шара төреш турында видео язмалар, фотосурәтләр белән үрелеп барды. Татарстан Республикасы Язучылар берлеге рәисе орынбасары Факил Сафин юбилейга Аркаил Зәйдулланың рәхмәт хатын тапшырды. Юбилейга әдәбияттагы казанышлары өчен мактау билгесе дә бирелде. Районыбызда матур гаиләләр күп, шуларның берсе Олы Чакмак авылында гомер итә. Энҗе һәм Марзиннуровлар, икесе дә укытучылар. Озак еллар авыл мәктәбендә балаларга белем һәм тәрбия биргән алар. Коллегаларыбыз Зиннуровлар гаиләсе белән күрешеп, аралашып кайтты. Зиннуровлар икесе дә укытучы гаиләләреннән. Энҗе апаның әтисе мәктәп директоры, әнисе башлангыч сыйныфлар укытучысы. Марс абыйның әнисе, 2 туганнары да шулай ук укытучы булганнар. Марс абый белән Энҗе апа бүген дә бер-берләрен хөрмәт итеп, яратып гомер кичерәләр. Еллар узуга карамастан, Марс абый хәләлен бүген дә Бәллүр Савыт кебек кадерләп кенә яши. Хатынның урыны йөрәк түрендә булырга тиеш дип әйтә гаилә башлыгы. Энҗе мине мотор дип кенә әйтәм инде, чөнки үзем өчен сөйкемле. Бір-бірін жаратып, кімдір икісінің бірсі бек түзімні білдірға керек. Икің де плюс болса,
яшап булмый. Берсе плюс, берсе минус булырга тиеш. Һәм сабыр итә белергә кирәк. Сабыр. Сабырның төбе алтын диләр бит. Менә шул мәкаләгә дөрес эшләргә. Икең дә кызу булып китсә, барып чыкны искәрәшә. Ну, ул тормышта төрле чаклар була инде. Искәрә дә бирә торган чаклар. Ну, сабыр итеп, түзеп торсаң, бәхетле яшәргә була. Иң беренче күргәч тә мин аның бик тырыш кеше икәнен белдем. Аннан соң икенче ягы бик нык ошаганы, бик нык сабыр булды. Мин кызурак, ул нык сабыр булды инде. Менә ул малай да безнең шуңа ошаган әтисе шикелле сабыр, ун тапкыр үлчәп нитә торган инде. Мин кызурак инде. Мин инде ачы килгәндә дә ул әйтәде, моторым беттеме әле дигәч, юк әле бетмәде дип яңадан китәм, аннан соң тагы түнәсе инде. Энҗе апа белән Марс абый 2 балага гомер бүләк иткән. Руслан белән Розанның да инде үз гаиләләре. Әти-әниләренә әби-бабай статусы бүләк итеп, ялларда туган йортка изне суытмыйлар. Гаилә башлыгы яшь чактан ук төрле занчоклар җыя. Әлеге коллекция аш-су бүлмәсе диварында урын алган. Һәр эшне бергәләп эшләргә күнеккән Зиннуровлар берсе йокыдан тормаса, икенчесе чәй эчәргә дә утырмый. Авырып ятканда да тормыш иптәшем, бала караган кебек тәрбияләп, аякка бастырды ди Энҗе апа. Бәхетле картык килсен. Бергә матур итеп яшәргә алсын, Ходай биргән гомерне. Ярату бетә торган әйбер түгел, үлгәнче бара торган әйбер, бер-береңә кирәк булу, бер-берең өчен кайгыру. Ул бер җиргә китсә, бер-беребездән башка ашаган юк безнең дөресен әйткәндә. Икебез дә ул беренче тора дагын, илемен торсам да, ул кайтмыйча минем ашарга утырганым юк. Балаларга да шулай әйтәм, шуны сөйлим инде. Әтиң кирдеме, әтиң ашарга утырдымы, әтиң эшләдеме, әтиң моны эшләдеме. Икебез бергә. Менә шушы гаилә, шушы авылның тарихы дип әйтсәк тә була. Марс абый үзе спортка гашыйк кеше һәм шушы мәктәптә укып чыккан һәрбер укучыга шушы спортка мәхәббәт тәрбияләгән кеше. Менә бездән күпме спортсмен чыккан, алар барысы да Марс абыйның укучылары. Мин үзем дә Марс абый белән Энҗе апаның укучысы. Энҗе апа белән Марс абый актив тормыш рәвеше алып баралар. Кыш көне чоңгыда йөрергә яраталар. Һәр яңа туган көнгә сөенеп, табигатьнең һәр төсеннән ләззәт алып, җир анабыз биргән муллыкка, хозурлыкка сакланып гомер кичерә алар. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мен Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Алга таба сез иманыбызга кайтып тапшыруын карый аласыз. Бездән аерылмагыз.